Аузу биллахи минеш шейтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез, Аллаһ насыйп итсә, булыр Аллаһ Тәгаләне искә алу, зикр кылу турында һәм әлбәттә инде шушы кыямәт көненә әзерлек турында. Ни өчен дигәндә, muhterem kardeşler, кайвакытта без мөселманнар шушы дөньяга килгән төп максатыбызны онытып җибәрәбез. Кайвакытта төшенчәләр алышына башлый. Кайвакытта без уйлыйбыз бу дөньяга ашар, эчәр, тычар өчен генә килгән дип, бала калдырыр өчен генә дип, күбрәк хатын алыр өчен дип. Кайвакытта уйлыйбыз шушы дөньяда төзәргә килгәнбез дип. Һәм кайвакытта динебезне, дөньябызны төзәргә кулланабыз. Дөньяны кулланмыйбыз, динебезне төзәргә, шулай бит. Динне кулланабыз, дөньяны төзәргә. Менә шуңа күрә, muhterem kardeşler, шушы әйберләр турында иншаллаһ әзрәк кенә сөйләшеп китербез. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я айюхан-нас иттaqu раббакум. И кешеләр ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мөселманнар дими. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә мөрәҗәгать итә кайвакытта иман китерүчеләр, мөселманнар, шулай бит. Ләкин бу очракта Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә бөтен кешеләргә һәм әйтә: И кешеләр, җир йөзендәге бөтен халык, Аллаһтан куркыгыз ди. Бөтен кешенең дә җир йөзендә бер максаты бар. Ул да булса, Аллаһны тану, Аллаһтан курку. Аллаһны тану һәм Аллаһтан курку. Нишләп? Аллаһ Тәгалә әйтә: Инна зилзалатас-саати шайъун газим. Кыямәт көненең, ягъни дөнья бетүенең килеп җитүе, тетрәндерүе ди, кыямәт җитүе, дөнья бетү ди. Ул бик зур әйбер ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бер генә кеше дә кыямәт көненнән, дөнья бетүеннән качып котыла алмый ди. Ягъни безнең бөтенебезне дә көтә торган гомуми бер проблема бар. Ул да булса кыямәт көне. Менә хәзерге вакытта җир йөзендә кеше шуның кадәр вак-төяк проблемаларга баткан ки, кем президент була, кем булмый, кем бизнес алып бара, кем алып бармый, күрше машина алган, мин ала алмыйм. Тегесе монсы Аллаһ Тәгалә әйтә: бу вачи чепуха ди. Бу әйберләр менә хәзерге җир йөзендә барган сугышлар, танклар, авианосецлар, кеше үтерүләр, анда йөзләгән, меңләгән кешеләр, авырулар, булар бөтенесе ерунда. Ни өчен? Чөнки бөтенебезне алда көтә торган иң зур катастрофа бар. Ул да булса кыямәт көне. Бер нәрсә дә моны туктата алмый. Шайъун газим. Бер әйбер моны туктата алмый. Анда шул американецлар гына туктатса гына инде. Бер нәрсә уйлап тапсалар гына, шулай бит, тиз генә анда Марска качып китәләрме анда. Хәтта җир туктаганда да алар җир астына кереп, җирне әйләндереп җибәрәләр, шулай бит. Җир теге әйләнүеннән туктаган очракта да. Беркем туктата алмый, muhterem kardeşler. Хәзерге без белгән фильмнар безгә шундый иллюзия бирә. Имеш без эшли алабыз бөтенесендә. Бер кино булды, вулканнар ата башлый бөтен җир шарында. Вулкан ата, бөтен җирдә су кайный, бөтен җирдә хәзер бит инде җир терәүләр китте. Нишлиләр? Подводный лодка белән су астыннан баралар да, вулкан ата торган җирдә торпеда җибәрәләр дә, җир астыннан агып чыга лава, искә чыкмый, и всё, катастрофа юк. Бер нәрсә эшләп булмый, muhterem kardeşler. Шайъун газим. Аллаһ Тәгалә әйтә: бу проблема ди, бу катастрофа ди, бу халакәт ди, монда беркем бер нәрсә эшли алмый ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә шушыннан куркыгыз ди. Яума тараунаха тәзһәлу куллу мурдиғатин амма ардагат. Бу көндә ди, сез күрерсез, баласын имезгән хатын-кызлар балаларын ташлап китәләр ди. Ягъни бала имезеп утырган җирдән, менә бу шушындый бер момент, монда бала уйлый тик әнисе турында, әни кеше шушы баласына карап уйлый бары тик баласы турында. Бу шундый момент ул. Шулай. Шушы мизгелдә хатын-кыз үзенең нәрсә эшләгәнен онытып, баласын ташлап, аяк астына китеп барыр ди. Куркудан. Куркудан китеп барыр ди. Ва тадау куллу зати хамлин хамлаха. Һәм һәрбер кырсаклы хатын-кыз баласын төшерер ди. Куркудан. Выкидыш.
Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, кыямәт көне җиткәндә кешеләр бер нәрсә булмагандай яшәп яталар. Монда теге андый заманга җитмәячәк. Кемдер, кыямәт көне җитәр алдыннан кеше уйлый бит инде. Анда инде без булмабыз, анда кеше булмас, анда катастрофа, анда теге дөньяда бер нинди әйберләр юк, кешеләр кыргыйланып беткән, бер-берсен үтереп йөриләр, тормыш юк, цивилизация юк дип күз алдына китерә. Юк. Корсаклы хатыннар бар, димәк кешеләр өйләнешә, гаилә кора. Баласын имезгән хатынның кызлар бар. Димәк алар утыралар, нәселләрен дәвам итәргә тырышалар. Бала турында уйлый икән ниндидер бер халык, димәк ул әле киләчәккә план төзи. Киләчәккә план төзи. Европа киләчәккә план төземи, алар да бала турында уйламыйлар. Шуңа күрә алар бүгенге көн турында уйлап яшиләр, шулай бит. Теге гафу итегез инде, теге шундай анекдот бар бит. Европада ике ир белән хатын врач янына киләр дә әйтәләр икән, врач, табиб ди, доктор ди, менә без инде ничә еллар буе тырышабыз, безнең балаларыбыз юк ди, бер нәрсә киңәш итә аласызмы безгә ди. Врач карап тора да, "Вы что, мужики, с ума сошли, что ли?" Шуның шикелле теге киләчәккә план төзи бу. Монда цивилизация бар. Монда кешеләр ир белән хатын өйләнешәләр, шулай бит, балалар табалар. Шушы вакытта кыямәт җитә. Кеше уйламый да кыямәт җитәчәген. Дөнья бетәчәген уйламый да. Үз эшләре белән шөгыльләнеп йөри. Шушы вакытта кыямәт җитә, мөхтәрәм кардәшләр. Менә бу көтелмәгән мизгел ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Ва тара ан-наса сукара ва ма хум бисукара, валакин азаб Аллаһи шадид. Син кешеләрне күрерсең ди, исерек кебек ди. Алар йөрерләр исерек кебек, чайкалып. Инде шушыны куркынычтан, шушы хәлдән нишләргә белмәячәкләр. Анда нинди дөньяны коткару, ул үзенең кем икәнен онытачак. Ул үзенең нишләгәнен онытачак, нәрсә эшләнгәнен онытачак. Аллаһның газабы катыдыр ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә шуның турында уйларга куша. Моның турында уйлаган кеше бу дөньядагы бүтән бер проблема турында да уйлый алмаячак. Аңа проблема булмаячак, анда ашарына бармы аның, юкмы, киеренә бармы, торырга урыны бармы аның, эшендә аны теге яраталармы, яратмыйлармы, ул проблемалар бөтенесе читтә калачак. Әгәр кеше шушының турында уйласа, мөхтәрәм кардәшләр. Икенче бер аятында Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi al-wasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә: иман китерүчеләр ди. Монда инде ышанучылар турында сүз бара. Аллаһтан куркыгыз, тақва булыгыз. Һәм Аллаһ Тәгаләгә якынаю ысулын эзләгез. Һәм Аллаһ юлында тырышыгыз, бәлки сез җиңгәрсез һәм утырсыз ди. Мөхтәрәм кардәшләр, иман китерүченең шулай бит. Иман китерүченең бу дөньяда эчкенә аны борчыган мәсьәлә бар. Менә бу дөньяга иртә белән торгач, ул нәрсә турында уйларга тиеш. Аллаһтан куркырга, Аллаһка якынаярлык берәр эш гамәл табырга һәм шушы юлда тырышырга. Бетте. Менә аның көнлек планы. Безгә сорыйлар бит. Ничек менә көн нәрсә эшләргә? Ничек план төзергә? Гомергә, көнлек план шулай бит инде. Ничек план төзергә? Менә 3 план. Иртә белән торгач, син шушы әйберләрне уйларга тиеш. Беренче чиратта. Тақва булырга, Аллаһка якынаерга, сәбәп юл эзләргә һәм Аллаһ юлында тырышырга, эшләргә. Димәк, синең хәтта идән ризык эзләп чыгып китүең дә бу Аллаһ юлында эшләү тырышу булырга тиеш. Иртә белән торуың да хәтта Аллаһ ризалыгы өчен туру булырга тиеш. Уянуың. Шуңа күрә син әйтәсең: "Алхамдулиллаһилләзи ахяна бa'дама аматана." Бит монда бу вәгазьләрдә дә сөйләнде, шулай. Сәйд Мөхәммәд Билал хәзрәт нәрсә дип сөйләде? Иртә белән торгач Аллаһны искә алсаң ди, синең көнең актив үтә ди. Син ди хәлсез булмыйсың ди. Иртә белән торгач, димәк син иң беренче булып Аллаһны искә аласың. Иттақуллаһ. Синең уеңда, телеңдә иң беренче Аллаһ Тәгалә. Һәм син эзлисең, бүген мин нинди Аллаһ ризалыгы өчен эшли алам икән дип. Менә шушы планнар белән яшәсәң, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә тормышның да без бәрәкәтен сизә алыр идек. Аллаһ Тәгалә икенче бер аяти кәримәсендә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма һазиһи л-хаятуд дунья илля лаху ва ла'иб. Бу дөнья нәрсә соң ул ди? Ул бары тик уен көлке ди. Бу дөньяда. Бу дөнья уен һәм көлке, рәхәтлек эзләү. Чыннан да шулай бит. Бу дөньяда иртә белән торгач та без
Уен көлке рәхәтлек эзлибез. Хәтта олигархлар, бизнесменнар нәрсәгә эшлиләр? Уен көлке табыр өчен эшлиләр. Шулай бит. Алар эшли дә яхта ала. Эшли дә модельга өйләнәләр. Эшли дә пентхауста яшиләр. Эшли дә остров сатып алалар. Нәрсә өчен? Илля ләгибу ва лаху. Уен көлке, шаяру, рәхәтлек эзләү шулай бит. Бу дөньяның максаты шул. Һәрбер кешедән сорасаң, нәрсәгә эшлисең син дисәң, рәхәт яшәр өчен диләр. Хәтта мөселманнар да шуны әйтә, рәхәт яшәр өчен диләр. Ләкин алардан сорасаң, нишләп син кыйбатлы машина алдың дип, алар бик тақва бит инде мөселманнар бездәге шулай бит. Алар әйтә, "Менә мин Аллаһның миңа биргән нигъмәтләрен үземдә күрсәтергә телим. Менә шуның аркылы мин дәгъват кылам, ислам диненең менә шундый яхшы." Матур сүзләр табалар инде, шулай бит инде. Анда әлхәмдүлилләh мөселманнар теге эзли беләләр алар шундый матур сүзләрне. Ләкин чынлыкта дәреслектә мөхтәрәм кардәшләр, шундый ук рәхәтлек эзләүчеләр алар. Чынлыкта шундый ук рәхәтлек эзләүчеләр. Мөселманнар да. Безнең намаз укыганыбыз да шуның өчен укыла, мөхтәрәм кардәшләр. Намазга китеп сәҗдәдә без нәрсә сорыйбыз? Монда бер егет бар бездә. Аның янында торганда нәрсә сораганы ишетелеп тора шулай бит. Сәҗдәдә. Хатын сорый. Матур хатын сорый ул сәҗдәдә. Шулай бит. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, монда теге гаҗәпләнерлек әйбер юк. Ва инна ад-дар ал-ахирата ла хия al-hayawan. Ләү кану я'ламун. Әгәр кеше белсә ди, чын яшәү урыны ди, ул ахират дөньясы ди. Чын яшәү урыны ул ахират дөньясы ди. Чөнки бу дөньяда мөхтәрәм кардәшләр, чыннан да бер генә әйбердә безгә тулаем рәхәт китерә алмаячак. Алмаячак, безгә рәхәт китерә алмаячак. Бер хатын кыз белән сөйләшеп барабыз. Машина белән мәчкә алып килеп куйды да, Porsche Cayenne машинада йөри инде шулай бит. Ире бүләк иткән бала тапкан өчен. Теге нормально шулай бит инде теге. Бушка бала табып булмый инде. Теге ондай долго просил ди, озак сорады меннән бала табырга ди, вот дип, хәзер таптым ди, вот миңа бүләк итте машина ди. Нәрсә дип әйтәсең шулай. Җири куана рәхәт бит инде шулай бит. Бер көнне ди стоянкада машинаны бәреп киткәннәр ди. Әлбәттә, менә шушы аның куануы шундук юкка чыкты. Шулай бит. Аның менә шушы машинадан куануы шундук юкка чыккан. Ул кеше юк бәреп киткән кеше. Ярар, видеокамерлардан эзләгәннәр, тапканнар, бер мөселман кызы бәреп киткән. Мөселман кызы бәргән дә качкан. Идә җылап утыра ди, нишләргә белмичә ди, ире килде ди. Теге, ул корккан инде. Шундый машина бәреп киткән шулай бит. Монсы борчыла инде хәзер, нишләргә страховка түләмәсме түләгән, 400 мең түләгән страховка бер машина шулай бит инде. Менә шушы дөньяда син аласың бит инде, рәхәт әйбер ул. Ләкин бер мизгелдә бөтен рәхәтлеге югала аның. Бер мизгелдә. Бер мизгелдә бит мөхтәрәм кардәшләр. Һәрбер нәрсәнең шулай. Йорт булсын машина, булсын хатын, балалар, эш, һәрбер нәрсәнең дә Аллаһ Тәгалә бер вакытта да абсолют аның рәхәтен бирмәячәк. Хәтта безнең тәнебезнең дә. Чөнки бу дөнья ул фани дөнья. Бу дөнья безгә рәхәт алар өчен түгел. Бу дөньяда без мизгелгә генә аны рәхәтен сизеп калабыз. Шайтан шуның аркылы безне алдалый. Шуның аркылы безне алдалый шайтан. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, чын яшәү урыны сезнең өчен ул ди, ахират ди. Чөнки анда безнең алган әйберебез мәңгелек. Мәңгелек. Ватылмый, тузмый. Ул ризык безгә зыян китерми. Андагы йортларга кварплата налог түлисе юк. Шулай бит. Менә ул рәхәтлек мәңгелек. Менә шуның өчен тырышыгыз ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Бу дөньяда әйберләр ди, алар монда калачак. Тузанга әйләнәчәк. Бөтенесе юкка чыгачак әйберләр ди. Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә икенче бер хадисендә дә әйтә, шуңа күрә аятында да әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Ва мал хаятуд дунья илля матаъул гурур." Нәрсә соң ул бу дөнья ди? Ул ди, шулай бит рәхәтлек эзләү генә, үзеңә ләззәт эзләү генә ди. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә шушы дөньяның асылларын ачып күрсәтә безгә. Һәм шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр үзенең бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Я аyyuhallazina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asila." Иман китерүчеләр, Аллаһ Тәгаләне искә алыгыз. Күп искә алу белән. Ягъни еш күп итеп Аллаһ Тәгаләне искә алыгыз. Иртән һәм кичләрен ди. Иртән һәм кичләрен.
Менә безнең мөхтәрәм кардәшләр, югалмас байлыгыбыз дөньяда шушы гына. Аллаһы Тәгаләне искә алу. Иртән һәм кичен Аллаһны истә тоту. Безнең мәңгелек югалтмас бер генә байлыгыбыз бар. Ул да булса Аллаһ Тәгалә. Башка безнең бүтән бер әйберебез дә юк. Без бер нәрсәгә дә бүтән ышанып, бер нәрсәгә дә ышана алмыйбыз. Бер нәрсәгә дә таяна алмыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр. Бер нәрсәгә дә. Менә шушыннан хәзер йөгерә башла әле син, шулай бит. Йөгерә башла. Чык та йөгер менә хәзер. Барасың да аягыңны кизән җыерып җыгыла. Син үзеңнең аягыңа да ышана алмыйсың. Бер нәрсәгә ышана алмыйсың. Син ашыйсың мәсәлән, барып кысасың, ашказаныңа да ышана алмыйсың син үзеңнең. Алар синең белән тумыштан, син аларны яхшы беләсең кебек. Калган әйберләр турында инде әйткәндә юк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шушы искә алып, аны гына без мөхтәрәм кардәшләр истә тота алабыз. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп китербез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о ценностях, об истинных ценностях жизни, об восхвалении Аллаха Субханаху ва Тааля, об отношении к этой жизни. Я бы сказал, что помнить об Аллахе, восхвалять Его — это истинные богатства, которым мы владеем. И пророки, которые до нас жили, алейхимуссалям, естественно, их самое большое богатство — это была вера. Это была вера. Аллах Субханаху ва Тааля. И вспоминать об Аллахе Субханаху ва Тааля. Все проблемы мусульман начинались тогда, когда они забывали об Аллахе. И все их проблемы заканчивались тогда, когда они вспоминали об Аллахе. Если какой-то народ неверующий сделает хоть какое-то хорошее дело, но будет грешить, то Аллах Тааля даст им успех. Если мусульмане сделают хоть какой-то маленький грех, то Аллах Тааля сразу же погрузит этот народ в смуту. Почему? Потому что для неверующих людей грех — это не грех. Грех — это не грех. Пить — это не грех. Для неверующего человека зина — это не грех. Потому что он вообще не верит в Аллах. И для него вообще нет такого понятия, как рай. Они уже, понятно, обречены куда попасть. Поэтому за любое маленькое хорошее дело они сразу же получают вознаграждение. И поэтому, когда грешные мусульмане начинают воевать, хоть мусульмане, с неверующими, более или менее придерживающимися каких-то норм, мусульмане всегда проиграют. Мусульмане всегда проиграют, даже если они верующие. Даже если они верующие. Как только мы забываем об Аллахе Субханаху ва Тааля, мы сразу же проигрываем. Маленький проступок. Это касается даже в семье, это касается даже на работе. Как говорил один из праведников, я, говорит, вижу мой грех на ослушании моего животного верхового. То есть я совершаю грех, говорит, и меня перестает слушаться верховое животное. Не подчиняется, все уже. Сбрасывает, не туда поворачивает и так далее. Легает. Это я, говорит, вижу, потому что я грешу из-за этого. Вот поэтому, дорогие друзья, постоянно мы должны помнить об Аллахе Субханаху ва Тааля. Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Ман кана юриду аль-аджилата аджальна лаху фиха ма наша'у лиман нурид. Thumma джа'альна лаху джаханнама яслаха мазмуман мадхура. Если, говорит, кто-то хочет эту жизнь, Аллах Тааля говорит, то мы ему это даем. Мы даем ему то, что хотим. Он получает сполна в этой жизни. Но потом мы бросаем его в огонь униженным и отверженным. То есть человек, да, если он хочет этого мира, он его получит. Если ты так сильно стремишься, ты его получишь. Поэтому все вот эти тренинги психологические, да, где говорится, ты хочешь быть звездой, ты станешь звездой, ты будешь богатым, напиши там на стене, там, да, что ты хочешь, там, нарисуй дом, который ты хочешь, ты его получишь, там, и так далее. Я прихожу в маджлис, на стене висят там у людей, да, там плакат, я говорю, разделенный на несколько частей, я говорю, это можете объяснить, как бы, это мне интересно же. Это, говорит, зона карьеры, там, успех туда-сюда. Это зона финансовая. Тут деньги там везде, доллары наклеены. Это зона семьи. Там муж, дети там туда-сюда. Это у девушки. И так далее. То есть у него вот так разделены. Вот
это приносит удачу, успех и тому подобное. Получит этот человек. То, что он хочет, получит. Они не врут. Потому что Аллах Тааля так сказал. Если человек хочет мир, мирскую жизнь, он получит. Но пусть запомнит, говорит, что после этого, с того, как он умрет, мы возьмем его и бросим в огонь. Униженным и отверженным. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. Но тот, кто хочет ахират, и для этого прилагает силой, двигается, живет для этого, это верующий человек. И его движения, они будут благодарность. То есть его дела, они никогда не останутся неоплаченными. Потому что иногда мы видим, например, таксист кого-то подвез, деньги получил. Мусульманин подвез, ничего не получил. Он говорит, просто подвезу, просто так, саваб, да, то есть? И вот его вот это вот дело, оно остается бесследным. Толку нет, как будто бы. То, что делает мусульманин, это бестолковое дело. Иногда даже говорят, у меня вот отец тоже умер в 50 лет, и мне говорят, вот твой отец не курил, не пил, умер в 50 лет, что? Что он от этого получил? То есть, кури, пей, все равно умрешь, правильно? Кури, пей, нормально. Как говорится, поэтому и придумали, не куришь и не пьешь, здоровеньким помрешь. Дело не в этом, проблема не в этом. То, что ты отказался от чего-то плохого, или ты сделал что-то хорошее и не получил в этом мире, казалось бы, ничего, Аллах Тааля говорит, «Кана са'юхум машкура». Их это дело всегда будет возблагодарено. Вот это дело. Аллах Тааля никогда не оставит это без благодарности. Но когда? Еще в этом мире мы увидим, но больше всего мы увидим в ахирате. Больше всего увидим в ахирате. Дорогие друзья, дела, которые отнимают у нас время, но, казалось бы, нам ничего не дает, это зикр. Какой толк сидеть час и говорить какие-то слова? Субханаллах, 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 субханаллах. Мне как-то звонит одна женщина и говорит, мой сынок, говорит, похоже, сходит с ума. Он сидит, говорит, постоянно, говорит, астагфируллах. Он же молодой, в чем, говорит, ему каяться? У него нет грехов, говорит. Хазрят, поговорите с ним, говорит, верните его обратно. Обратно верните его, он сошел с ума, говорит. То есть обычный человек не видит в этом ничего хорошего. Это сумасшедший, шизофреник, правильно же? Шизофреник. Говорят же, что такое шизофрения? Когда молится человек, говорит, это молитва, это религия. А когда Бог ему отвечает, это шизофрения. Когда уже Бог с тобой начинает разговаривать. Поэтому люди начинают говорить, раз человек молится, сидит один, что-то там делает, это, наверное, какой-то больной человек. Какой-то больной человек. Пророк, саллаллаху алейхи говорит, «Аля унаббикум би хайри а'маликум ва аскаха عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم في إعطاء الذهب والورق وأن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم». Пророк, саллаллаху алейхи говорит, сказать ли вам, говорит, о таком деле, это о лучшем деле вашем, который очищает вас перед вашим владыкой, то есть перед Аллахом Субханаху ва Тааля, поднимает вас на высокие уровни. Это лучше для вас, чем раздача серебра или золота. Это лучше для вас, чем встретиться с вашими врагами, которые будут рубить вам головы, и вы будете им рубить головы. То есть, это война священная, да? Что может быть лучше всего этого? Это Аллах, Пророк, саллаллаху алейхи, зикруллах. Поминание Аллаха Субханаху ва Тааля. Поминание Аллаха Субханаху ва Тааля. Вот это то легкое, казалось бы, невесомое дело, насколько оно важно перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, «Ман каля субханаллахи ва бихамдихи фи яуми ми'ата марра, хуттат хатаяху ва ин канат митhlю забадил бахр». Кто скажет субханаллахи ва бихамдихи в день 100 раз, то у него простятся грехи, даже если его грехи как пена морская. То есть очень много грехов. А сколько субханаллахи ва бихамдихи? Если вы начнете сейчас говорить субханаллахи ва бихамдихи, пока я дойду до следующего хадиса, вы уже скажете 100 раз.
Сколько это время занимает? Чепуха. Вообще ерунда это занимает времени. Это занимает очень мало времени. Когда мы едем в транспорте, когда мы, грубо говоря, даже едем рулем в машине, мы можем проговорить это за несколько минут. И все. И у нас прощаются грехи. Легче что может быть этого? Легче этого не знаю, что может быть еще. Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Ман каля ла иляха илляллаху вахдаху ла шарика лах, лахул мульку ва лахул хамду ва хуа аля кулли шайин кадир фи яуми ми'ата марра, канат лаху адля гашри рикабин». Кто скажет в день, да, 100 раз вот этот зикр: «Ла иляха илляллах вахдаху ла шарика лах, лахул мульку ва лахул хамду ва хуа аля кулли шайин кадир». Что ему будет? Первое. Ему будет саваб, как за освобождение 10 рабов. Как за освобождение 10 рабов. Это такая награда, которую мы сейчас уже не можем получить. То есть рабов нет. Рабов нет. Говорят, они есть в исламском государстве, да, в Игиле. Аллаху алям. Но у нас рабов нет. Мы не можем сейчас освобождать рабов, отпустить. Может быть, только если отпустим наших родителей от рабства нашего, да, скажем, живите для себя, уже хватит постоянно нам деньги давать, нашу ипотеку платить. Второе. وَكَتَبَتْ لَهُ مِئَةُ حَسَنَةٍ. И этому человеку запишется 100 наград. Третье. وَمُخِيَتْ عَنْهُ مِئَةُ سَيِّئَةٍ. У него стираются 100 грехов. Четвертое. وَكَانَتْ لَهُ خِرْزًا مِنَ الشَّيْطَانِ يَوْمَهُ ذَلِكَ حَتَّى يُمْسِي. И это будет защитой от шайтана в этот день, когда он это сказал, до вечера. До вечера. Утром сказали, до вечера вы защищены от шайтана. И пятое. وَلَمْ يَأْتِ أَحَدٌ بِأَفْضَلِ مِمَّا جَاءَ بِهِ إِلَّا أَحَدٌ عَمِلَ أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ. И никто не сделает больше, чем это, если только тот, кто скажет больше 100 раз. Никто не сможет сделать что-то лучшее, чем это. Если только тот, кто скажет больше 100 раз. Больше, чем вы. Вот за один маленький, дорогие друзья, зикр Аллах Субханаху ва Тааля дает нам столько вознаграждений. Дорогие друзья, мы знаем историю Юнуса, алейхиссалям, которого поглотила рыба. Чудо-юдо, рыба-кит. Он сидел в чреве рыбы. Какое спасение может быть оттуда? То есть, когда ты сидишь в тюрьме, ты думаешь: амнистия, залог, хороший адвокат, УДО. В конце концов, да, найдут другого преступника. То есть, и так далее, и так далее. А ты сидишь в чреве кита. Кто тебя может спасти? Кто тебя может спасти в океане, где плавает один кит, если бы даже люди вышли тебя искать? Как отличить этого кита от другого кита? Как понять, что он сидит в этом ките, а не в другом ките? И как его достать с глубины моря? Никак. То есть здесь уже только один способ, да? Проклинать все на свете и перерезать себе вены. Другого выхода нет. Другого выхода здесь нет для нормального человека. Но пророк Аллаха, алейхиссалям, что он говорил? Бисмиллахи рахмани рахим. وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. И человек, который вышел озлобленным на свой народ, а Юнус, алейхиссалям, разозлился на свой народ, то, что они ислам не принимают, его не слушают, и бросил свой народ без разрешения на то Аллаха Субханаху ва Тааля. Он, говорит, оказался в темноте, в чреве кита. Это, заметьте, то есть внутри кита света нет, это темно, там нельзя включить лампочку и там сидеть, там смотреть, там, да, что-то. Там нет ничего, там темно. И этот человек, говорит, сидел, и что он сделал? Он сказал: «Ля иляха илля анта субханака инни кунту минат залимин». Он сказал вот этот зикр. Нет никого, ничего, кто мог бы принести пользу или вред, кроме тебя, о Аллах, ты пречист, и я был несправедлив. И после этого, говорит, фастаджабна ляху, мы услышали его, мы спасли его, и только так мы спасаем верующих. Другого спасения нет, дорогие друзья. Если верующий оказался в беде,
Если у кого-то есть проблема, есть только один выход. Ля иляха илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Вот это надо запомнить, этот аят, этот зикр. Только так, говорит Аллах Та'аля, вакадалика, только так мы спасаем верующих. И никак иначе. По-другому нет. Если человек попал в беду, денег нет, что должен? Ипотеку брать? Нет. Что он должен делать? Ля иляха илля анта субханака инни кунту миназ залимин. И Аллах Та'аля ему помогает. Другого выхода нет из этой ситуации, из этого случая. Любая беда, болезнь ли, трагедия какая-то, да, там, не знаю. Только вот это, только так мы спасаем, говорит, верующих, пока они нас поминают. Дорогие друзья, Ибрахим, алейхиссалям, сказал пророку Мухаммаду, саллаллаху во время Исра и Ми'раджа. Ибрахим, алейхиссалям, дал ему такой совет. Я Мухаммад, о Мухаммад, акри минни салям ва ахбирху. Передай от меня привет верующим и сообщи им. Анналь джанната тайибатун турбати. Поистине, говорит, земля рая, она благословенна. Она очень приятна. То есть эта земля рая, она благословенная земля. Гадбухуль ма, и его вода приятна на вкус. В этом мире та вода, которую мы пьем, она очень редко нам подходит на самом деле. Поэтому иногда от воды, вот ученые как говорят, пейте очищенную воду, но в организм не попадают минералы. Пейте обычную воду, но там столько химикатов и извести там и так далее, что это оседает у нас в организме. Что делать? Вообще не пить, что ли? То есть мы не понимаем даже, что пить, что есть. Вода в раю, говорит, она для нас подходит и вкусна. И рай, говорит, это равнины. Рай, говорит, это равнины. Потому что горы, они мало пригодны для жилья. Они только на картине красивые, горы. Это когда мы смотрим Кавказские горы, да, там, о, красота, ну там люди живут, там люди не живут. Там люди фотографируют и обратно живут в равнинах. Когда ты туда идешь в горы, подниматься тяжело, воздуха не хватает. Попробуйте походить вот по такой местности, одна нога выше, другая ниже, вы сдохнете, вы устанете, вы там не сможете ходить, там только козлы ходят горные, то потому что там людей нет. И там, говорит, есть растения. И там есть растения. Это, говорит, рай. То есть это вот вообще идеальная земля. Субханаллахи вальхамду лилляхи ля иляха илляллаху валлаху акбар. Вот это является растением, то есть посаженным зерном этого рая. Вот этот зикр. Когда человек это говорит, он сажает туда свое дерево. Он сажает туда свое растение, свой урожай, а потом придет собирать. Потом придет собирать. Субханаллахи вальхамду лилляхи ва ля иляха илляллаху валлаху акбар. Сложно ли? Чепуха. Также пророк саллаллаху говорит: «Ман та'арра миналь лейли факаля ла иляха илляллаху вахдаху ла шарика ля, лахул мульку ва лахул хамду ва хуа аля кулли шай'ин кадир. Алхамдулиллахи субханаллахи валлаху акбар ва ла хауля ва ла куввата илля биллах. Thumma каля Аллахумма гафир ли ау да'а устуджиба фа ин тавадда кубилат салатуху». Если кто-то проснется ночью и скажет: «Ля иляха илляллах вахдаху ла шарика ля, лахул мульку ва лахул хамду ва хуа аля кулли шай'ин кадир», скажет: «Алхамдулиллах ва субханаллахи валлаху акбар, ля хауля ва ла куввата илля биллах», что с ним случится? И скажет: «О Аллах, прости меня», Аллах ему ответит. И если он возьмет тахарат и встанет на намаз, его намаз будет принятым. По ночам нас может разбудить что? Чей-то крик, храп жены и наш мочевой пузырь. И что мы делаем в этом случае? Спотыкаясь, ругаясь, быстренько делаем свои дела, затыкаем жену и дальше спим, как говорится, да? Но если человек проснулся и вспомнил вот этот зикр, и еще взял тахарат, прочитал намаз, все, он очистился. Он очистился. Также пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, потерпите немножко, осталось несколько. «Аля угаллимукум шай'ан тудрикуна бихи ман сабакакум ва тасбикуна бихи ман ба'дакум ва ла якуну ахадун афдала минкум ва ла ман санага мithla санахтум». Қалу: «Баля, я Расулаллах. تسبحون وتحمدون تكبرون خلف كل صلاة ثلاثا ولا ثلاثين».
Пророк ﷺ говорит: сообщить ли вам о той вещи, с помощью которого вы будете всех опережать, и вас никто не опередит. С помощью чего вы сделаете то, что никто лучше уже не сделает. Конечно же, сахабы сказали: «Баля, скажи, что это? Супер-пупер такая вещь, да? Что это такое?» Пророк ﷺ сказал: после каждого намаза 33 раза говорите «Субханаллах», 33 раза говорите «Альхамдулилля» и 33 раза говорите «Аллаху Акбар». Все. Это оказывается лучше всего, что делали до нас, после нас, с помощью чего мы можем опережать других. Ерунда. Несложно, мы это делаем, но теперь мы это будем знать и понимать смысл всего этого. Дорогие друзья, многие говорят, зикр делать как в джамагате, не джамагате, там туда-сюда. Постоянно по этому поводу есть какие-то разногласия. Нет разногласий. Делать зикр с джамагатом, ничего плохого в этом нет. И пророк ﷺ так делал. И пророк ﷺ говорит в одном хадисе: «Ман закарани фи малаин, закартуху фи малаин хайрун минхум». Кто вспомнит обо мне в каком-то обществе, я вспомню о нем в обществе лучшем, чем его общество. А как может человек вспоминать Аллаха в обществе, когда он сидит с мусульманами и делает зикр? Как иначе еще? Правильно? То есть, когда ты собрался, чтобы вспоминать Аллаха, субханаху ва тааля, Аллах тааля вспоминает тебя тоже в обществе, но в своем обществе ангелов и приближенных мукаррабин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.